Татарстан президенті Рүстем Миңнеханов Сәләт яшьләр форумының 5-нче сменасында булды. Халыкара мәйданчык ел сайын меңләгән балаларны берләштерә. Анда Татарстаннан гына түгел, Россиянең төрле төбәкләреннән дә сәләтле балалар катнаша. Сәләт хәрәкәте хәзер 50-гә якын проектны гамәлгә ашыра. Президент бер мәйданчыкта роботлар эшен карады, икенчесендә яңа сәләт классларын ачу турында фикер алыштылар. Сәләт форумында телләргә һәм халык традицияләрен саклауга аерым игътибар бирелә. Biz sizga tayanabız, biz sizga şanabız, biz sizga zor ümitler bağışlayız. Sizga bek zor rahmet menimde şulay etip, matbur etip, yalı etkeniniz için, iğrengeniniz için. Oңышлар sizga. Яңа объектлар күрәбез, яңа юнәлешләр, монда спортка килгәндә дә, бүген хәтта сез күрәсез, яңа мәйданчыклар килеп чыкты. Гомумән инфраструктурага килгәндә без күрәбез, яңа лагерьлар, яңа базалар, Кама тамагында да йолдызлы ничек үзгәрде. Быел Кырымда яңа база барлыкка килде.